Күлдәк титтем, kızıl ip menen siktim, kamzul tegip kiydirdim, sesin tasmalap urdim. Rahmet eyta ol mine, hüyünüp, kıyımine. Бұл шығырды мен yuqağına құрсаққа арнап hüylemenim. Бүгін біз sizin менен бұл sarabızda неме турасында сөйлешесек бит? Башкорт милли кийими. Рахмет. Бүгін укучылар бездә зур байрам. Бuna 11 сентябрь Башкортстан Республикасы буенча милли киемдер көне дип игълан ителгән. Бүгенге сарабыз да безнең ошо күркәм байрамга арналган. Укучылар, буна sizin күбегездән өләсәйләрегез бар. Шулаймы? Элек-электән өләсәйләр иң кадерле, кирәкле әйберләрен кайда саклагандар? Хандыкта. Афарин укучылар. Безнең дә хандыгыбыз бар. Шулай бит инде. Хандыктың өстенә улар мендәрләрен, юргандарын, түшәк, ястыктарын бuna шулай матур итеп өйеп куйгандар. Хандыктың исендә нимә хаклана икән? Асып карайыкмы? Әйдәгез, асып карайык. Хәзер миңа кызлар, егетләр, әйдәгез ярдәмгә сыгыгыз әле. Әйдә. Карагыз әле нинди кумарткалар, буындан буынга күсеп килгән бик кыйммәтле әйберләр хаклана. Хәзер без сезнең менән ошо әйберләрне алып һезгә сагабыз. Буны элек укучылар гаиләлә кыз бала тугас та уга бирне әзерләй башлагандар. Бирне биреп ебәрә турган. Яки русча әйткәндә инде ишеткәнегез бардыр инде, приданный дигәндә ишеткәнегез бармы? Һәм уларга шулай ук түшелдерек әзерләгәндәр. Бәләкәй кызларга менә шундый бәләкәй генә түшелдеректәр таккандар. Хумрак инде бала үсә килә, уның тәңкәләре лә күбәйгән һәм кияүгә сыгыр алдыннан буна шундайрак түшелдеректәр эшләгәндәр. Карагыз әле, һәм безнең менә төньяк көнсыгышына әйле башкортларына гына хас бу түшелдеректә Диананың әнкәһе эшләгән. Кара материалга күбрәк буна шундый тәңкәләр менән эшләп инде бик матур түшелдеректәр яһагандар. Һәм уларны кызларына, янсәтәренә бүләк иткәндәр. Егетләр яу сапканда шулай бит инде. Ел яңгырдан, һавыктардан хаклаһын өчен уларга бүректәр буна шулай бәләкәйдән әзерләп куйгандар. Төлкү бүрек булган безнең якта күбрәк. Шулай ук уларга буна әйтеп бит инде кызларга беләзек таккандар. Һәм улар үзләре яки өләсәләре, әсәләре буна шундый хыргалар эшләгәндәр. Буна нинди матур бу көмеш алканан абынаһын инде Эмилияның үҙеме? Әбеһе эшләгән үзен так. Хушяулык, уның тураһында безгә Сәйфетдинна һөйләп китерһеңме? Шулай ук сигелгән таҡтамалдар. Буна укучылар бындай сигеү тамбурлы сигеү дип атала. Тамбурлы сигеү тик безнең әйле башҡорттарына төньяк көнсығыш төбәгенә генә хас. Буна шундый таҡтамалдар һаҡланған өләсәйләрҙең хандығында. Таңла буна ҡыҙҙар беләләр инде. Нәйлә Сәйфетдинна шулай һөйләп китер. Нимә икән ул? Унан ҡарарһығыҙ. Һәм буна ябай һәм шундый ҡунаҡтарға килә торған яулыҡтар да өләсәйҙең хандығында бик ҡәҙерләп һаҡланған укучылар. Безнең ҡыҙҙарыбыҙҙың өҫтөндә аляпҡыстар, түшелдеректәр, ҡуш яулыҡтар, беләҙектәр һәм бына безнең оҫта өләсәйҙәребеҙ теккән мираҫ булып ҡалған әйберҙәр хәҙер һеҙҙә укучылар. Әйҙәгеҙ бына ошо өләсәй, әсәйҙәребеҙгә рәхмәт тиҙенән түшелдерек тигән шиғыр тыңлап үтәйек. Түшелдерек кейәм әле, теймәһен кеше күҙен. Ҡалҡҡан күҙгә ҡаты булып, һаҡлап тора ул үҙен. Мәрйенгә мәрйенде ялғап, тәңкәгә теҙеп тәңкә, эшләгән уны әсәйем, яҡла ул тәнгә, йәнгә.
Түшілдірікті сағыла ғазиз халқандың рухы, хыялы, ғырып ғадәті, йылылары, тарихы. Сағылып билеттері менен ылап күздердің яуын, ышаныш бирәй еңірлеп, хатта душмандың яуын. Қара ниндей матурлықты кигендер икәнелек, матур ақша күңелемдең йылыта төшелдерек. Бuna хәзер укучылар ошо түшелдеректер, кийимдер турасында бизге кадерле кунагыбыз Нәйлә Сәфиддиновна матур итеп, тулы итеп һөйләп китәсәк. Республикабызда 164 миллион вәкиле яшәй. Шулардан Дуган районы, мен үзебезнең бүген Төньяк Көнчыгыш районының Дуган районы турында күбрәк һөйләсәкмен, чөнки мен үзем шөгылем шулай. Шуннан күбрәк һөйләһәк, үзебезнең Төньяк Көнчыгыш башкортлары турында, кейиннән уларның исеп булган, без шуларны бүген күп элементтар югалып калган, уларны кире кайтару, киләһе буыннарга yetkерү, һезгә аңлату, менә ошо сараның бүгенге булып тора инде. Бөтен Дуган районында 9 башкорт авылы. Безнең әй башкортлары, Юрүдән башкортлары, безнең 5 район, Нуриман районы әзгәнә керә, Аскын районы, безнең регионга карай. Шунысы Юрүдән башкортлары, әй башкортлары бик кунак булышып яшәгәндәр, балакадай саккына ярагырак булган, барыбер йөрүшкәндәр, ирдәр йыйыны үткәргәндәр, саф ирдәр йыйыны, өсәр көн кунак булып, бер-беренә, бер якта үткәргәндәр 3 көн, бер якта үткәргәндәр 3 көн, ирдәр йыйыны, бер файдаланган нәмә юк. Низам Карип беден беләһегез әйбит. Ишкәлегез бармы Иске Хәлил авылыннан? Менә ул бөтен язып сыккан. Ничек безгә карга туе үткән, нинди безгә байрамдар булган. Безнең милли киемдә диләр кыттырган. Шуның өчен инде бүген ошо милли киемгә игътибар арту бик куандыра. Күп кеше ынтыла үзенә. Чөнки милли кием ул безнең тарих балалар. Безнең халыктың яшәү рәвеше, безнең күңел дөньяһын баша ташкы фәнәте, көн күреше, нәмә менә шөгыльләнгән. Шулар бөтә куллаган, ошыларды бөтә үзенең киемендә сагылдырырга тырышкан һәм сагылдырган. Безнең халык милләт булып оешкан. Инде милли кием турында 17нче буатта гына башлап яда башлагандар сыгынакларда. 17нче буатка тиклем бер нәмәле билгеле булмаган. 17нче, 17нче буаттарда безнең халык бик аралашып яшәмәгән. Бүтән халыклар белән аны беләһегез. Чөнки уның яшәү өчен ничек булган, малсылык менән шөгыльләнгән, киткән үзенең гаиләвенә, шулай бит. Менә күп тапкыр ишеткәнегез бар. Шуның бик аралашып яшәмәгән, үзенең милли үзенчәлекләрен саклап калган күп нәмәне. Һәм улар бүгенге көнгә тиклем килеп җитмәгән. Шуның күптәре югалып калган. Безнең традицияларыбыз, байрамдарыбыз бар, йолаларыбыз бар. Менә шуларны күптәре онытылган. Менә шуларны бөтен кием аша, традициялар аша бик бүген инде һезгә яңадан төшендереп, яңадан аңлатып, киләчәк буыннарга нәрсә бар дип төресен ошо безнең байрамдар оештырылалар. Күк дигән, онда тәңре яшәй. Урта ул безнең кешенең яшәеше yer шары, yer һәм онда флора, фауна, үсемлектәр дөнья, хайвандар дөнья. Аяк инде, и арткы өлеше аяк, ул инде подземный мир, yer асты. Менә шулай. Менә шуны ул ничек күргән, менә шулай үзенең киемендә сагылдырган. Безнең милләттең киемендә кашмау дигән нәмә ул бездә бик киелмәгән. Ул көньяк башкортларда булган. Ул кашмау, менә шул безнең кош, күктә бит инде коштар усай бит. Менә шул коштар кашмауды кушмы сакыштырганнар. Менә уйлап карагыз, күп бөтә тулыгынса һөйләп торып булмый, өлгер була. Урта инде өлеш күлдәктә сагылган, күлдәктә камзулларда сагылган. Менә бөтә үсемлектәр дөньяга, менә ошо аяк кыстарда. Менә ошо күлмәктә, сыбар күлмәктәрдә. Шуның менә монда халынган тасмалар, менә булар һәу елгалар улар. Елгалар шулай ага. Менә безнең халык. Безнең халык мал менә шөгыльләнгән, улар елга буена урнашырга тырышкандар. Авыллары бик елга буенда. Менә бу елга якын, һауга якын. Менә шулар бөтәһеләр. Инде түбән подземный мир дип әйтәбез. Ул безнең аяк киеме сарык. Сарык иртәдә булган, хатындарда да булган. Менә арткы ягын күрәһегезме, исәкмичә эшләнгән. Өч төрле арканы күрәһегезме? Өч төрле арка. Менә шулай. Ул вход, выход из тоннеля в тоннель бар. Эшенгә шушы крәсыга. Менә шул арка. Кызыл дип инде ул, кызыл дип менә күрәгезме?
Güzelliğine güzelliğine. Eğer артымнан арты ягын күрсәтәм. Гаша кызыл еп уйлаган көстәдән хаклы торган булган. Шуңа соң кызыл еп кызыл белән иткән орнаментта бездә күлмәк булган. Хаклап торган өчен, хаклап торган. Менә нисек итеп бездән бик мудрый булганнар. Тагыдар бездән иде олатайларыбыз, оласыйларыбыз. Менә шуларны бөтә киемдә сагылдырган. Без бүген күбрәк хатын-кызлар киеме турында һөйләшәбез, чөнки хаклаусы, яклаусы, эшләүсе, халыкка yetkерүсе, байрамдарда катнашусы, кызлар утыралар матур. Менә булар бөтәһе инде хатын-кыз носителями являются женщины. Вот поэтому больше будем говорить сегодня о женском костюме. Бияләүсе. Шуннан соң аларны төрле менә шулай итеп башларына тәңкәләр менән, менә бу Маңлай Сатиева да карап төшергәндә, сафкана Маңлай Сатиева да тәңкәләр хаклап торган. Менә аның муенында ла түшелдерек, менә мондагы ниләр бөтә хаклап торган кыз баланы менә шулай итеп киендергәннәр. Иң беренче кыз бала шулай. Уның менә әле күрһәтеп киттегән хандыктан менә шу елкәлек дигән бөтен йөрү хатын кызларның бөтен йөрен хакларга тиеш булган зәхмәттән, ятпәридәрдән менә шулай елкәлек булган. Менә шу елкәлекне сәскән итеп куйганнар. Менә елкәлек исеме елкә үзеннән алынган. Менә бу бездә төньяк сугышта гына елкәлек. Шуннан соң инде кашмау дип киттем, кашмау да дигәндә. Безнең якта кашмау урынына иң хәлек дигән нәмә булган. Иң хәлек элек бездә кызлар такыя кигәндә, шундый бәле кигән кызлар. Такыя менә хәзер күренә башлады. Ул югалган элемент такыя түбәтәге мактугы, менә услуга шлемообразный. Күргәнегез бар аны. Такыя кигәндә. Менә туй юлларында такыяга булашу, такыяга бару, әгәр дә кыз кияүгә сыга икән, атаһы йортына китер алдыннан гына үзенең дуст иптәшләрен җыеп, тугайга авыл белән хушлашып сыккас, һәрбер өйдә кияүгә китер алдыннан тугайга сыкканнар, кырга сыкканнар. Унда улар кайын суклаганнар. Һәркем төрле төстән йыртып материалдан иде, һәрбер әйткәндә илгәндә шул кайынды суклау дип аталган. Унда кемдең ебе тирәк уңа, шул кыз кияүгә китер сыга дигәндә. Шунда ирем булган. Шуңа ышангандар. Такыя кияүгә сыккан кыз кайын такыяһын башыннан алгандар да, тәгәрәткәндәр, югыргәндәр, кемдер удышып бер-беренә кем белән сала барып такыяны, шуңа такыяга булашу булган. Еңгәләр арттарыннан килгәндәр. Еңгәләр бер дә бирәләр килмәгән такыяны. Кызлар үзләренең яндарында тотаһылары килгән. Менә шулар менә бу такыя хәзер югалып калган. Менә шул такыяның артыннан артка шулай итеп төшкән бер материаллар эшләнгән, арканы каплап торган тәңкәләр белән иңһәлек дигән нәмә булган. Менә шу иңһәлек безнең төньяк көнсыгышта гына. Иңһәлек ул хакланып калмаган бездә. Хәзер инде хатын-кызлар киемнәр кигәндә менә утыралар, кызлар утыралар. Менә Ямиловна, Гүзәлридовна, булар әгәр стилизованный иде. Стилизованный булһалар, менә бу безнең хуш яулык, күрһәтегез әле. Куш яулык. Менә шулай. Безнең төньяк көнсыгышка уның артыннан ике яулыкты бергә иткәндәр. Куш тиккәндәр. Бергә кушып тиккәндәр, менә француз яулык. Безнең битендә олатайлар битендә яулык катнашкандар. 1212 елда угышта катнашкандар. 20 булып катнашкан. Ошонда үзләренең туганнарына күп итеп яулыктар, менә ошо яулыктарны бүләк итеп алып кайткандар. Шуннан ул безнең халыкка таралып киткән. Анан ул фабричныйлар уже күренә башлаган. Ул затлылык билдәһе дип аталган. Башта менә шул ике француз яулыгын бергә берләштереп, менә шул куш яулык төшкәндә. Менә минем мәшә тәңкәләр хаклап торгандар. Кулакта алка булмаган, кулакта алка чөнки менә анда тәңкәләр, менә анда тикем төшкәндә, ул кулакка кирәкмәгәндә. Шуннан соң безнең хатын-кызлар бик тагып бармагандар. Менә моны инде кияүгә сыккан 35-40 яшькә китлем кигәндәр. Ошо куш яулыкты кигәндәр. Алар үзе кызларын кияүгә бирелеп, кайнә, бейем була башлаган инде, булар тахтага күчкәндәр. Моны алгандар, куш яулыкты алгандар да, икенче тахтар кигәндәр. Менә бу тахтар кигәндәр, узун 4 метр. Булган шундый тахтамалма материал булган. Просто күрһәтәм генә моны киңрәк. Шуны башка урагандар, бер як баша, бер як кайылган булса, уның шулай дип менә ала төшкән, икенче ягы уның аркага төшкән. Моны инде улы
апайлар, әбегә, ошыларда тахтар. Мына ошо кушяулыктан бу тахтарга күскәндәр. Тахтарды вакытынан менә шайтып матурын айтып калсак дигәндә дә матур гына тахма, ул хараус дип аталган. Хараусда бишкәнеге бар. Хараус. Шуннан инде безнең башкорт халык хатын-кыз киемендә түшелдерек. Ул безнең төп элемент булып тора. Ошо түшелдерек дигәндә ул безнең күкрәксә дип атала, хәсидә дип атала, хакал дип атала, түшелдерек. Түшелдерек инде бик кыйммәт нәмә булган. Оның өчен бик шәп, менә безнең төньяктың төсе менә шундый кара булган. Безнең төньягы дигән төн ул кара менә, төн кара. Шуның өчен инде ул кара төстә булган материалдан именно тәңкәләр бүтән бер нәмәдә булырга тиеш түгел. Менә янарны әдәбә стилизованный монда уже. Бу бит яшь шаңа стилизация. Аяктагы машиналар менә шушы тик тәңкә генә булган машина. Менә шуның өчен бер ат биргәндә кемгә кирәк булган икән? Ошо бер хакал өчен, бер түшендерү өчен ат биргәндә. Әгәр дә инде налог түләргә хәлеңнән килмәһә халыкта, менә ошоннан тәңкәләрне алып налог түләгәндәр. Бер тәңкәме, 2 тәңкәме, анда ничә тәңкә түләргә акча булмаган икән, ошоннан тәңкәне алып налог түләгәндәр. Менә халык ничек яшәгән? Шулай. Шуның өчен бик кыйммәтле. Безнең киемебездә төп элемент булып тора. Төп элемент булып тора. Тагын нәмәләр әйтеп алдым икән. Аляпкыз. Аляпкыз. Безнең төньяк көнсыгышка, безнең төньяк көнсыгышта машиндай. Менә исемегезгә Эмилияның кара төстәге менә шундый. Иң беренче аляпкызда кара төстә булгандар. Менә шунда орнамент. Безнең тугайларда, урмандарда нинди сәскә бар? Шулар бөтенлегендә сакылыш тапкандар. Береһен кабатламай. Менә минекенә карагыз. Бұл тамбурлы сигү дип атала. Тәмбәрләп тегү дигән, каю дигән. Ул күпер менә, күпер китәлек инде. Бай башлаһаң. Маша күпер дип сигү, каю дип атала инде. Менә шундай безнең Балакатай районында бик мәгълүм үсешкән ошо тамбурлы сигү. Бездән артта калмайбыз. Буңгы вакытта менә шуны хәзер күлмәктәргә эшләй бетә. Менә бу безнең төньяк көнсыгыштың бренды дип атала инде. Бренд дигән бүген сиңлайгыз. Ул безнең төньяк көнсыгыш башкортларына да хас булган. Без шуны мондан дан тотабыз. Бездә шуңа карап кына беләләр, таныйлар. Һәм таныясактар, һәм хатын-кызлар үзләрен хаклагандар да, хатын-кызлар балай тәкле күлмәк кигәндәр. Кат кигәндәр 7 кат даже булган бәйләр сөйли. Әгәр дә ул хатын 7 бала тапкан икән, уның каты 7 булырга тиеш. Маша үстүне. Аңладыңмы? Кат кигән, әнә ул бала шуның өчен ул бөтә уйланылган, бөтә гармониялар, бөтә бер бүтән. Баш, урта киемне и аякны, аяк, үз, менә бөтәле гармониялар. Менә ничек шуны инде халык безнең митинг аңлый, менә бөтә уйланылган. Менә шулар бүгенге көнгә бөтәле килеп җитмәгән, менә такыя югалып калган. Тергетелергә тиеш. Безнең районда инде компактны безнең иткәндәр. Әйттем бит инде 30-га якын милләт, шулардан иң таралгандары безнең урыстар, шуның Мордва, бер сылый авыл компактно проживает, Мордва, Михайловка авылы, татар авылы өлкәндә. Шуларның инде башкорт авылы тугы әйтеп үтеп киттем инде. Татар киеменә килгәндә, әйе демулла. Килгәндә калпак. Әйе, калпак, әйе. Хәдә бүгегезгә генә килешеп торган менә бу калпак. Яшьтә. Күлмәк кигәннәр. Әйе, күлмәк кигәннәр. Аяк кыслары да булган. Әйе. Башай биргәннәр. Әйе. Итектәрегез матур, бик бидәкле итектәр ул. Әллә кайдан күренеп татар итектәре икән. Аларның тоже узорлары бар үзләренә. Үзләренә кабатланмай, әйе, кабатлана торган узорлары бар. Шуның өчен инде безнең бигдә традицияларда Янәш 2 милләт инде татар башкорт һәр вакыт бергә булгандар. Башта клинообразный булган, араклар инде прямой булган. Шуның менә рубаха, да? Видишь? Это совсем уже прямо стилизованный. Красота на заглядение. Были менә бу стилизованный. Ә булай халык киеменә, традицион киемгә караганда яулык, сарафан, юбка булган. И һәр берендә аляпкыз. Агасты япрак, кешене кием, бидәй. Бuna электән укысылар. Ул кызмы, әллә ир катынымы, кайсы ырылдан икәнен, кайсы төбәктән икәнен,
ярлымы, әллә баймы икәнен ошо киемдәргә карап белгәннәр. Бына һез дә матур итеп бөхтә киенеп йөрисегез, шулай бит инде. Һәм үзегезнең киемегезгә ниндидер милли биҙәк өстәһәгеҙ, һеҙ, бигерәк тә ҡыҙҙар, үзенсәлекле буласаҡһығыҙ. Нимә әйтергә теләйһең? Оҡшанымы дәрес? Афарин. Тимәк, киләсәктә лә таҙа һау булып, ошолай матур итеп киенеп йөрөйөк. Беҙҙең милли киемебеҙ ул бик матур. Күрҙегеҙ, ул бөгөн кисәгә генә барлыҡҡа килмәгән, шулай бит инде. Ул борон-борондан килгән. Һәм бына ошо һандыҡтарҙа беҙҙең әсәй, өләсәйҙәребеҙҙең ҡомартҡыһы һаҡланып, быуындан быуынға күсеп, ҡомартҡы мираҫ булып, бөгөнгө беҙҙең көндәргә килеп еткән. Һәм һеҙҙең бурысығыҙ нимә инде уҡыусылар? Афарин, һаҡлап, һеҙ дә үҙегеҙҙең балаларығыҙға, ейән-ейәндәрегеҙгә ошолай ҡалдырырһығыҙ тип ышанабыҙ. Рәхмәт, балалар. Традиционно 11 сентября, значит, это знаменательная дата, которая отмечается День национального костюма. У каждой национальности, ребята, есть свой национальный костюм. Сегодня нам прекрасно было представлено на наше с вами обозрение представлен национальный костюм, башкирский национальный костюм, костюм Республики Башкортостан, где мы с вами и проживаем. Очень было интересно, я хотел бы выразить всем вам огромную благодарность. Особенно было интересно мне, надеюсь и вам, в том числе. Мы все с вами услышали и увидели, из каких частей состоит национальный костюм, республиканский, башкирский, правильно сказать, национальный костюм. Что символизирует каждая часть этого национального костюма. Очень было мне интересно это тоже послушать. Что как в гармонии весь этот костюм сочетается. И что, повторюсь еще раз, каждая мельчайшая частичка костюма означает. Очень прекрасно и интересно. Поэтому хотелось бы, чтобы вы любили свою республику, свой народ и в том числе свой костюм. Потому что национальный костюм, еще раз говорю, который вот день традиционный, вы чуть-чуть пораньше, но это не страшно, 11 сентября, это и есть часть культуры. Язык — это тоже часть культуры. Все это вместе все это должно друг друга дополнять. Незнание языка — это плохо, незнание истории своего края — это плохо, так же, как и незнание костюма, о чем сегодня мы с вами вот в течение часа видели, слушали, говорили о чем. Поэтому спасибо огромное еще раз всем. Очень было познавательно и интересно. Очень здорово. Вообще прекрасно. Спасибо.